Казаныбызда бүген көн кояшлы. Мин туган авылым милли комплексында. Карагыз әле, нинди матур комплекс бу. Күрмәгәннәр күрегез. Ни өчен мин монда килдем? Ураза аенда монда ифтарлар уза. Кар эреп бетмәгән. Җәй көне монда матур. Җәй көне килегез, дуслар. Әссәламәгаләйкүм. Вәалейкум ассалам, Сирилә. Исемегез ничек? Атыгыз кем? Атым Бахтияр. Бахтияр абый, пылау пешерәсезме? Ха, Худа халаса, бүген ифтарга плов. Кечә жарко булды, бүген плов Худа халаса. 200 адамга. 200 кешегә 200 пешерәсезме? кешегә һәр көне 30 көн розада пешерәмез. Нурулла хәзрәт янына киләбез. Әссәламәгаләйкүм, Фәгыйлә килде. Мин сезнең белән сөйләшкән идем. Тулып тора мәчетләр. Мәчет тула, кеше өзелми, Аллага шөкер. Ә ничә ел инде бу мәчеткә, бу мәчетнең төзелешенә? Мәчеткә 8 ел була бу елга бирсә. Субханалла. Ә икенче катта инде хатын-кызлар. Хатын-кызлар, әйе. Мөмкин булса Рамазан ае уңаеннан берничә соравыбызга җавап бирә аласызмы? Вакыт табырсызмы? Табабыз, ялла бирсә. Рәхмәт сезгә. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Уразаның әһәмияте нәрсәдә? Уразаның әһәмияте бу Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дип, аның кушканын үтәп, нәрсәдән дә булса тыелып тору. Э, бу очракта инде без көндезге вакытта тыелып торабыз ашау, эчүдән һәм якынлык кылудан. Кеше өчен иң ләззәтле һәм иң кирәкле булган әйберләрдән. Чөнки ашау, эчү, якынлык кылу булмаса, кешегә алтын, көмеш тә кирәкми, кешегә байлык та кирәкми, кешегә бер нәрсә кирәкми. Әгәр кеше ач булса, эчәргә булмаса, якынлык кылмаса. Менә шуңа күрә дә без үз ризалыгыбыз белән дип, Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын алыр өчен, ул канәгать булсын дип, ул безне яратсын дип, шушы иң татлы, ләззәтле әйберләрдән үзебезне тыеп торабыз. Һәм шуның белән Аллаһы Тәгалә безгә якынрак һәм өстенрәк икәнен аңа аңлатабыз. Менә әйтәләр, э, ураза вакытында, э, э, Рамазан вакытында кылган догалар кабул була дип һәм догаларның кабул булу вакыты да бар икән. Авыз ачканда һәм ифтар кылганда. Рамазан аенда безнең инде ай буе дога кылу вакыты һәм доганың кабул була торган вакыты. Ләкин инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, ураза тоткан кешенең авызын ачканчы догасы кабул була ди. Шуңа күрә ураза тоткан дәвердә шушы авыз ачу вакыты белән бергә инде безнең кылган догаларыбыз Алла бирса кабул була көн дәвамында. Шуңа күрә теләгән шушы мизгелдә үзебезгә дога кылырга мөмкин. Әгәр дә мөмкин булса, мин хәзер тамашачылардан килгән сорауларны укып үтәсем килә инде. Менә э, язалар, сәхәр ашау ни дәрәҗәдә мөһим? Әгәр мин сәхәрдә йоклап китсәм һәм көн дәвамында берни ашамасам, бу уразаны бозу булып саналырмы дип сорау биргәннәр. Уразаның иң төп шартлары бу ният кылу. Ягъни син инде иртә белән яки кичтән ният кылырга тиеш ураза тотарга. Һәм көне буе ашамаска, эчмәскә, якынлык кылмаска тиеш кояш баеганчы. Менә шушы төп шарты уразаның. Ә, бу очракта сәхәр ашау да мәҗбүри түгел, кич белән авыз ачу да мәҗбүри түгел берсе дә алар. Ләкин инде сәхәр ашасаң сөннәт, үзеңгә файдалы һәм җиңел була ураза тотырга. Кичтән авыз ачсаң, шулай ук сөннәт, үзең шатланасың тоткан уразаңга. Шуның өчен дә менә бу сәхәрләр, э, авыз ачулар, алар сөннәт булып санала. Әмма инде боларны эшләмәсәң дә, ураза кабул була, дөрес була. Бер-ике минутка иртәрәк авыз ачырга ярыймы дип сорау биргәннәр. Безнең инде хәзерге вакытта э, кояш чыгу э, яки анда таң ату һәм кояш баю вакытлары бик төгәл билгеләнгән. Шуңа күрә дә ул бер-ике минутка да иртәрәк яки соңрак моны эшләмәскә тырышырга кирәк. Чөнки э, бу очракта кояш баеп бетмәскә яки әле инде таң ата башлана, иртә белән башларга мөмкин. Шуңа күрә инде минутларны монда карап эшләсәң дөресрәк, хәерлерәк була. Э, ләкин әгәр дә инде бер минут булса, мәсәлән, анда 2 минутта, инде 5 минутка китмичә, мәсәлән, 1 минут, минут ярым тирәсе булса, бу очракта инде Аллаһ Тәгалә гафу итәр дип ышанабыз. Авыз ачканда нәрсә ашасаң, эчсәң яхшырак? Авыз ачканда иң беренче булып э, хөрмә белән авыз ачырга кирәк, татлы җимешләр белән. Әгәр дә ул булмаса, су белән. Ә калганнарын инде кеше үзе карый аннан соң. Ни теләсә, ни э, алдында ни торса, шуның белән авыз ачырга була. Ләкин инде күп ашау киңәш ителми. Чөнки ач карынга күп ризыкны э, кертеп, ул кеше үзенә зыян китерергә, аннан соң хәле китәргә мөмкин, чөнки бит әле безнең авыз ачкач таравих намазлары да укыйсы бар. Ястү намазыннан соң таң атканчыга кадәр ашарга ярыймы? Ястү намазыннан түгел, ахшам вакытыннан алып, авыз ачканнан алып, таң атканчыга кадәр без инде төне буе ашап чыгарга мөмкин, хәлең җитсә. Бүлеп-бүлеп ашасаң да ярый, сәгать саен, ярты сәгать саен да. Иң мөһиме, таң аткан вакытта шушы ризыкны ашап бетерергә кирәк. Ләкин кичтән төнлә күп ашауны мин үзем киңәш итмим. Ни өчен? Чөнки кичтән күп ашасаң, кешенең бит инде аның ашказаны чикле, сәхәр иртә белән ашарга аннан соң урын калмый. Ә иртә белән сәхәр ашау ул хәерлерәк көне буе ураза тотар өчен, кичтән ашауга караганда. Шуңа күрә сәхәрне ашарга тырышырга, сәхәрдә су эчәргә тырышырга кирәк, кичтән күп ашауга караганда. Онытылып китеп, ураза вакытында ашап алсаң, су эчсәң, ураза бозыламы? Әгәр дә онытылып эшләнгән икән уразаң икәне һәм ашаган вакытта яки чәйнәгән вакытта яки инде ашап бетергәч исеңгә төшә икән, бу очракта зыян юк. Монда инде ураза бозылмый. Ләкин ашауны туктатырга кирәк, авыздагысын чыгарырга кирәк һәм шул минуттан инде ашау эчүне туктатсаң, ураза бозылмый. Ләкин ашап утырган килеш яки шушында исеңгә төшеп ураза икәне, инде минем уразам дип исеңә төшердең, ярар инде дип ашавыңны дәвам итсәң, бу очракта ураза бозыла, бу көнне инде яңадан анасын тотарга туры килә. Бер эзлексез ике көн рәттән ураза тотарга буламы? Бер эзлексез тотарга була уразаны ай буе да, ләкин болай киңәш ителми. Ни өчен дигәндә, беренчедән кешенең инде хәле дә булмас, шушы авырлык китереп үзенә уразага карата ризасызлыгы туарга мөмкин. Шуңа күрә болай киңәш ителми, ягъни мәкрух булып санала. Уразаны берничә көндә генә тотарга ярыймы? Мәсәлән, 3 көн ай башында һәм 3 көн ай ахырында дип сорау бирәләр. Уразаны, инде ул ураза 30 көн безнең. Шушы 30 көннең бер генә көнен тотсаң да бик әйбәт. Бер дә тотмауга караганда. Инде 3 көн башында, 3 көн уртада, 3 көн ахырында тоту шулай ук әйбәт, бер дә тотмауга караганда. Ләкин иң хәерлесе башында 10 көн, уртасында 10 көн, ахырында 10 көн. Дөрес. Ураза вакытында башка шәһәргә командировкага җибәрделәр ди. Уразаны туктатырга ярыймы дип сорау бирәләр. Әгәр дә сәфәргә чыгасы билгеле булса, бу очракта уразага кермисең. Ягъни кичтән инде син яки иртәдән уразага кермисең, сәфәргә чыгып китәсең. Шулай алдан белеп торганда уразага ният кылмасаң, дөрес була. Аннан кайткачтын инде тотмаган уразаңны тотып бетерәсең. Башка шәһәргә командировкага китүгә карамастан уразаны тота аламмы дип сорау бирә. Сәфәрдә ураза тотырга мөмкин. Бу инде кабул була, дөрес була мондый ураза. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, тотмау хәерлерәк ди. Чөнки сәфәр вакытында безгә ураза тотмаска Аллаһы Тәгалә рөхсәт итә. Ә Аллаһы Тәгаләнең рөхсәтен кабул итеп куллану хәерлерәк баш тартуга караганда. Ураза вакытында сөннәткә утыртырга, никах үткәрергә ярыймы? Ураза вакытында сөннәткә утырту да ярый, никах укыту да ярый. Ләкин инде монда үзегез беләсез, ашау эчүләр ярамый. Мәсәлән, никахны укырга мөмкин, ләкин ашау эчүсез була инде ул. Ә ашау эчү булмагач, нинди никах инде? Табын җыеп, шулай бит, уңайсыз кеше алдында. Шуңа күрә гадәттә никахларны яки кич белән авыз ачкач оештыралар, яки инде уразага кадәр, яки уразадан соңга калдырырга тырышалар. Ураза вакытында спорт белән шөгыльләнүгә ничек карыйсыз? Ураза вакытында спорт белән шөгыльләнергә рөхсәт ителә, әгәр дә инде уразаны бозмый торган булса. Ягъни спорт уразаны үзе бозмый ул. Ләкин инде хәл китеп, авырлык килеп, аннан соң аңыңны югалтып, мәсәлән, анда сулар эчеп, дарулар эчәргә син мәҗбүр буласың икән, бу вакытта спорт белән шөгыльләнергә кирәкми. Ураза вакытында селәгәеңне йотсаң, бу гөнаһ саналмыймы? Селәгәйне йоту уразаны бозмый. Ләкин авызыңда селәгәйне җыеп күп итеп, бер юлы йоту бу киңәш ителми, мәкрух булып санала. Ләкин шулай да уразаны бозмый. Ә сагыз чәйнәсәң ураза вакытында? Сагызның тәме булмаса, әгәр дә теге тәмсез генә яки чәйнәлгән сагыз булса, уразаны бозмый. Ләкин бу әйбер мәкрух, киңәш ителми болай эшләргә. Менә без хатын-кызлар ураза вакытында да, башка вакытта да крем кулланабыз. Биткә, кулга, моның гөнаһысы юкмы? Крем куллану тәннең кайсы гына җиренә нәрсә генә сөртсәң дә, бу шулай ук уразаны бозмый. Чөнки монда уразаны боза торган әйбер ул эчкә керергә тиеш, ашказанга, борын аркылы яки авыз аркылы яки башка җирләрдән. Ә тән аркылы, тире аркылы алай керми. Шуңа күрә кремнар рөхсәт ителә. Ә менә тешләрне теш пастасы белән чистартып буламы, текрекне йотмыйча? Авызны чайкарга да була, тешләрне чистартырга да була, паста белән дә. Ләкин инде текрекне йотырга ярый, әмма пастаның үзен йотырга ярамый һәм авыз чайкагандагы суны йотырга ярамый. Шуңа күрә Бу вакытта әйбәтләп төкереп, инде эшләргә мөмкин, тешләрне чистартырга мөмкин. Теш сызлый ди, мәсәлән, аннан кан чыга. Аны төкерергә онытып, йотып җибәрсәң, ураза бозыламы һәм бу очракта нәрсә эшләргә? Әгәр дә инде ул эчтә икән, теге тыштан кергән кан түгел икән, бу очракта ураза бозылмый. Шуңа күрә ураза вакытында тешләрне дәваларга да мөмкин, алдырырга да, дәваларга да мөмкин. Иң мөһиме йотмаслык булсын авызга кергән әйберләр. Менә кайбер кешеләр тәмәке тарталар. Ул тәмәке инде бик начар гадәт һәм шуңа күрә ураза да тота алмыйлар. Менә шушы кешеләргә ни дип киңәш бирер идегез? Тәмәке тартып уразага керсәң ярыймы? Тәмәке уразаны боза. Бу очракта тәмәке тартып уразасын тота алмаган кеше җәннәтне тәмәкегә алыштырган кеше була инде. Монда үзе аңласын инде, нәрсә югалтканын ул кеше. Ураза вакытында мунча керергә, ваннада утырырга, душта торырга ярыймы? Душ керергә ярыймы? Бөтенесе дә ярый, әгәр дә су кермәсә. Шулай ук авыздан, борыннан һәм арткы яктан су керү куркынычы бар. Андый куркыныч булмаса, су керергә, су керергә дә, мәсәлән, мунча керергә дә, юынырга да мөмкин. Ә менә авызны, борынны чайкарга бу очракта да су керергә тиеш түгелме? Тамакка үтмәсә, әгәр дә тыш эчке яктан гына чайкап алсаң, авыз борыннарына тәһарәт алганда, мәсәлән, болар бөтенесе рөхсәт ителә. Ураза чорында тырнак кисәргә, чәч кисәргә ярый микән? Тышкы яктан булган бөтен тырнакларны кисәргә, чәчләрне кисәргә, ниндидер йоннарны йолкырга, бөтенесе дә рөхсәт ителә, болар уразаны бозмый. Менә ураза вакытында сорыйлар, җенси мөнәсәбәткә керергә мөмкинме дип. Без әле генә әйттек, уразаның төп шарты ашамау, эчмәү һәм якынлык кылмау дидек. Шуңа күрә көндезге вакытта җенси мөнәсәбәт рөхсәт ителми. Ләкин кояш баегач рөхсәт ителә. Ураза вакытында ир хатынын, хатын ирне үпсә, яисә әтисе кызын үпсә, бу рөхсәт ителәме? Үбү. Үбү рөхсәт ителә, монда бернинди уразаны бозу дигән нәрсә юк. Ләкин инде ир кеше белән хатын-кыз, мәсәлән, әле генә өйләнешкәннәр, яшь парлар ди, һәм үбү нәтиҗәсендә якынлык кыла торган куркыныч булса, үз-үзләрен кулда тотып тора алмыйлар, мәсәлән. Бу очракта үбешү киңәш ителми, мәкрух була. Ураза вакытында туганыңны яки ир белән хатын, ай, гафу итегез, ураза вакытында хатын-кызның күреме килсә, ураза бозыламы? Тешкә кадәр килсә бозылмый, тотып бетерергә ярый дигән сүзләр дә бар. Әгәр дә инде күрем нинди генә көннең нинди генә вакытында килсә хатын-кызның күреме, ураза бозыла. Бу көнне инде ул ураза тотмый. Һәм шуңа күрә аннан соң башка уразадан соң, Рамазаннан соң каза кыла инде. Ураза вакытында балаларына күкрәк сөтен имезгән аналарга ничек булырга? Бу очракта алар үзләренә карыйлар. Мәсәлән, әгәр дә ашамау, эчмәү аларга зыян китерми икән, сөтләре төшә икән, яки, мәсәлән, корсаклы хатын-кызның баласына зыян килми икән, бу вакытта ураза тотарга рөхсәт. Әмма тотмасалар, бернинди гөнаһ та юк, һәм күп очракта алар тотмыйлар, чөнки ашамау, эчмәү барыбер зыян китерә аларга. Менә минем әле кичә генә бер таныш кызым ураза вакытында үзен начар хис итте, башы авырта башлады. Менә көндезге 11-ләрдә башы авырткач дару эчергә мәҗбүр булды. Бу очракта менә ураза бозыла инде, шулай да бу гөнаһ булып саналмыймы? Нишләргә кирәк? Ашамасаң, эчмәсәң, организм барыбер ниндидер стресс кичерә. Хәлең китә, башың әйләнә, авыртырга да мөмкин. Шуңа күрә монда кеше карый үзенә. Түзә алырлыкмы ул яки түзә алмаслыкмы ул? Кайбер кеше бит әз генә авыртуга да түзә алмый. Ә кайбер кеше каты авыртса да сабыр итә ала. Шуңа күрә әгәр дә ул түзә алмаслык авырту булган икән, дару эчү бу вакытта аклана. Инде ул авыру булып санала бу кеше. Ләкин түзә алырлык икән, үзен жәлләп дару эчкән икән, бу очракта инде уразаны бозу гөнаһ була. Менә күп кеше ашказаны чире белән авырта. Гастрит бар, ялкынсынулар бар, шулай ук төрле авырулар бар инде. Менә ашказаны авыру мисалы. Менә аларга ураза тотарга кирәк микән? Ашказаны авыру белән чирләүчеләргә. Бу очракта табиб киңәше кирәк. Табиб нәрсә дип әйтә? Чөнки кайбер ашказан авыруларын ураза дәвалый. Мәсәлән, ашказан асты бизе авыртканда, үт куыклары авыртканда, гастритның җиңел очрагы булганда, киресенчә, ач тору аларны дәвалый. Шуңа күрә табиб белән киңәшләшеп, табиб әйтсә, сиңа һич тә ач торырга ярамый, ач торсаң катлаулана, язваң ачыла, яки анда дару эчәргә кирәк сиңа дип әйтә икән, бу очракта инде ураза тотмый кеше, авыру була. Әгәр башка вакытта каза кыла яки фидия түли, кеше ашата. Шушы тотмаган уразасы өчен. Әмма инде табиб әйтсә, зыяны юк. авыр түгел дип, яки кыш көне тотып була дисә, кыска вакытта, ул вакытта инде тотарга кирәк. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уразалар кабул булсын. Иман ныклыгы, сәламәтлек һәм уңышлар теләп калабыз. Алла разый булсын. Алла рәхмәтләре булсын.